Туймазы театры яшь театрлардан. Шулай булуга карамастан, аның тәүге артистлары инде тирән тәҗрибә туплап өлгерде. Күпләре югары хөкүмәт бәһасы йөртә. Минем бүгенге әңгәмәдәшем Башкортстанның халык артисткасы Маргарита Сидорова да шушы театрга 30 ел иҗатын салды. Актрисаның олы талантын күреп, аны күп тапкырлар олы шәһәрләрдәге театрларга дәштеләр. Ләкин ул бу тәкъдимнәрне кабул итмәде. Туган театрына, коллективына һәр чак тугры калды. Бүген форсаттан файдаланып, актрисага берничә сорау биреп узасым килә. Маргарита, сезне Туймазы театрына нинди җилләр ташлады? 90 елны мин Стәрлетамак агарту училищесында укыйдым. Шул вакыт бүлмәгә Ильяс Греевич килеп керде. Менә ди Маргарита ди Туймазы шәһәрендә театр ачылды ди. Мин сине эшкә чакырырга килдем ди. Ильяс Греевич безнең заманында безнең группаны җыеп, режиссерский группаны инде башкортларны укытты, ә мин рус группасында укыдым. Мин ди синең эшләреңне беләм ди, дипломыңны карадым ди. Әйдә сине ди анда роль көтә ди. Алар Мир Хайдар Фәйзинең Аккалфак спектакль өстендә эшләгәннәр. Мин әйтәм, минем бит әле тел белән дә начаррак. Ничегрәк булыр микән соң димән. Ярар, курыкма, өйрәтербез ди. Шулай итеп мин Туймазы шәһәренә укуны бетергәч кайтып төштем. Барам инде. Ул вакытта безнең театр Суворова 6-та урнашкан иде. Кулда кызыл диплом, килеп кердем, утыралар артистлар, репетиция бара. 7-8 кеше генә Ильяс Греевич мине таныштырды. Мин утырдым инде репетициядә, кызык, барысы да кызыксындыра. Бәләкәй генә актовый зал. Килә әле монда ди, бүген ди 29 декабрь ди. Син ди кайт, ял ит, яңа елны үткәр. Шуннан соң инде 2 январьда килеп урнашырсың ди. Сезгә ди янда ди 3 кызга квартира бар ди. Шунда урнаш. Мин әйтәм, ярар, алай булгач бардым инде. Урнаштым, 2 кыз тора. Лера Сулейманова, Рима Кальметьева, Уфа кызы. Шулай итеп әйберләрне калдырдым да кайтып киттем авылга. Ә ул вакытны яңа ел 2 генә көн булай. 31 икесе инде мин килеп иртәнтеп урнаштым. Шулай итеп минем Туймазы театрында эшем башланды. Ул елны без шушы Аккалфакны чыгардык. Шуннан инде Габдулла Тукайның Кәҗә белән Сарык әкиятен һәм дә инде Җомга вәгазы исемле театраль тамаша. 1-нче сезонны без ачып җибәрдек 14 декабрьдә, нәкъ минем туган көнемдә. Әйе, гомерлеккә истә калырлык Истәлеккә. туган көн булган инде бу. Маргарита, 30 елдан артык эшләү дәврендә авырлыклар да булгандыр инде. Булмады түгел инде булды. Әле менә истә 92 елны безнең театрга баш режиссер итеп Али Касымовичны куйдылар. Без тотындык Аяз Гилязевның 3 аршын җир спектакленә. Мин уйныйм яшь Шәмсәгаянны. Һәм дә инде Мирвалинең төшенә керә һәр вакыт яшь кыз, аны да башкарам. Хәзер спектакль эшләнеп беткән. Нишләптер безнең төп героиня кайтып китте Уфага үз эшләре белән. Премьерага 3 көн калган, ә ул элемтәгә чыкмый. Юк та юк, безнекеләр аптырашып калдылар. Хәзер мине Ильяс Греевич белән Али Касымович чакырып алдылар да бүлмәләренә. Менә шулай Маргарита, нәрсә эшләргә дә белмибез. Син булдыра аласыңмы ди? Ильяс Греевич әйтә. Мин әйтәм, булдырам, нишләп булдырамаска? Ә ул вакытта мин өстәмә эш алып бара идем. Реквизитор эше. Ул вакытта инде кем нәрсә булдыра ала? Кем костюмер, кем бутафор. Барысын да үзебез эшли торган идек. Булдырам, әйтәм Ильяс Греевич. Алар миңа карап тордылар да, син Маргарита аңламадың буга диләр. Без сиңа карт Шәмсәгаянны уйнарга тәкъдим итәбез ди инде. Мин телсез калдым, аптырадым. Ничегенде әйтәм, 3 көн калды премьерага, карт Шәмсәгаянны мин бит әле бик яшь, анда рольләр уйнарга дим инде. Син булдырасың диләр. Сез инде шулай итеп реквизиторшыда, яшь Шәмсәгаянда, карт Шәмсәгаянда булдыгыз. Әйе, талантлы кызны да уйныйм әле.
Өч роль. Өч роль. Өч роль. Шуннан соң мин әйтәм, 3 көн калды, бик әз вакыт. Менә хәзер күчереп ал, рольне яклый башлады. Син спектакльне беләсең, әйдә тотын. Ул вакытта тел белән дә начаррак бит инде. Тек зур көне-төне сүз яклыйм. Шулай итеп без 3 яшын җирне 3 көн эчендә эшләп чыгардык. Премьера узды, халыкка ашлады. Теге ханым килде бит инде, хәзер ничәдер көн үткәчтен, барыбер аңа бирмәделәр рольне. Шул килеш мин эшләдем 3 рольне. Авырлык дигәннән инде әйтәм, авыр булган шушы телдә, шушы 3 образны уйнау да бер юлы авыррак булды. Яшь кенә тәҗрибәсез актриса. Тәҗрибә җитешмәгәнлектән әле белем дә җитешми бит әле. Шандырдылар. Бигрәк тә картайган Шәмсигаяны. Шуннан соң инде 93 елны безне Ильяс Гречь җыйды да, "Болай булмый ди, сезгә укырга кирәк, югары белем алырга кирәк" ди. Әлбәттә. Мин ул вакытта авырлы. Мин әйтәм, ничек инде авырлык килеш укырга керәм, менә керәсең, керә кирәк, укырга кирәк сиңа ди. Мәйтәм, яра. Без инде экзаменны үттек, мине шул килеш алдылар, киттек беренче сессиягә, укып кайттык. Хәзер көз көне минем балам туды, мин өйдә утырам, кышкы сессиягә әзерләнәм. Бер мәлне Ильяс Гречь килеп керде, тормыш иптәше Рида белән. "Нәрсә эшлибез, Маргарита?" ди. "Рольләрем күп. Кем синең рольләрен уйный?" ди. Мин әйтәм, "Белмим инде, мин бала белән утырам" дидем. "Нәрсә эшләргә соң мин?" дидем. Мин әйтәм, "Мин риза чыгарга эшкә." "Чыгам" дидем. "Әйдә, балаңа 40 көн тулгач, эшкә чык син" ди. Шулай итеп, баланы күтәрдем дә килдем театрга. Шын мәгънәсендә театрны үзенең эшен яраткан кеше генә шулай кичкенә баласы белән дә эшкә чыгарга әзер булып, үзен ниндидер мәгънәдә хәтта каһарман итәргә әзер була торгандыр, әйеме? Театр белән яшәйбез без. Сез шын мәгънәсендә Туймазы театрына нигез салучы дигән исемгә лаек, Маргарита. Рәхмәт. Шуннан соң шушы баланы күтәреп килдем дә, ул көнне театрда Туфан Миннуллиның Илгизәр премьерасы бара. Төп рольдә Светлана Мухаммеддинова белән Фәзил Мухаммеддиновлар уйныйлар. Вера һәм Илгизәр бит инде. Света әйтә, "Әйдә, Маргарита, ди, баланы күтәреп чыгам" ди, сәхнәгә. Спектакль азагында бит инде ул бала белән кайта. Әйтәм, "Әйдә." Кемгә дә әйтмик ди. Бу үзенчә бер батырлык та булып торгандыр. Батырлык, кыюлык ди. Кыюлык. Хәзер Светлана чыкты бит инде сәхнәгә. Ул калтырый, мин калтырыйм, икәү генә беләбез бит инде. Теге баланың бер тавышы чыкмады. Хәзер спектакль бетте, чыктык бит инде, хәзер кешеләргә әйттек, берсе ышанмый тегеңә. Светлана әйтте, "Их, шунда бер тапкыр чинап куйган булса, кеше ышаныр иде" ди. Бик ярар иде. Мәйтәм, аны акырмавы да тагы да яхшырак. Аны Акыра башласа, татып булмаса. Шулай итеп, мин бала белән эшкә чыктым. Көн сайын эшкә барам. Иртән барам, көндез кайтам, обедтан соң тагы барам, кичтән тагы кайтам баланы үстереп. Көн буена бала йоклый. Төн җитсә, агыра башлый. Төн буена мин баласын көтеп чыгам. Иртәнге якта тагы китәм тегене күтәреп. Шулай итеп эшли. Бала бик чирли торган иде инде еш кына. Авыр булды инде шул яклап. Февраль аенда шушы Илгизәр премьера белән без барабыз фестивальгә Стәрлетамак шәһәренә. Ул вакытта театр язы фестивале 4 ел сайын була инде. Шушы елны без чакырылып булдык шул фестивальгә. Нинди спектакль белән? Илгизәр премьера. Мин Нинаны уйныйм. Шул рольне нык яратып уйнадым инде. Миңа теге якын урыс хатыны бит инде. Миңа бүтән якка якын инде бу образ. Икенче көнне иртән китерергә тиешбез. Күрше апа килеп керде дә, мин ди, "Маргарита, сиңа ди алама хәбәр китердем әле" ди. "Нәрсә булды" димен. "Синең ди атаң үлгән бит" ди. "Эй, Ходаем, әйтәм, хәзер нәрсә эшләргә? Бала бәләкәй, иртән китеп юлга чыгарга тиешбез бит инде." Шуннан соң бер иптәш кызның апасы яңа гына бәбай тапкан иде. Бала имезе. Шуны тиз генә чакырып китердек дә, аңа баланы тоттырдым да, мине машина белән кайтарып куйдылар авылга. "Син кайт, күмәргә тиеш идек инде әтимне. Җирлә дә, без синең артыңнан тагын килеп алырбыз да, Стәрлетамакка барасың син" ди. "Бәлки бармамын" димен. Минем бит мәтәм дублер бар. Зөлфия Шайхуллина уйный димен. "Юк, Маргарита, фестиваль, син барасың" ди. Икенче көнне минем арттан машина килде, алып киттеләр Стәрлетамакка.
шушындай кәйеф белән, шушындай генә Кайгылы килеш фестивальдә спектакль уйнап чыктыгыз инде. уйнап чыктым. Баланы уйлыйм, әтием битендә җирләп кенә килдем. Шулай итеп фестивальдән жүреп кайтканнан соң, апрель азагында яңадан Ильяс Гореевич мине кабинетына чакыра. Менә Маргарита безнекеләр инде кышкы сессияда укып кайттылар. Хәзер яз сессия бетә. Әле син икесенең берсенә дә бармадың. Әгәр дә инде экзаменга да бармасаң, син төшеп каласың ди. Мен әйтәм, тагын нәрсә эшләргә инде, бала бит инде һаман да бәләкәй. Гөлчирләп тора. Әниме янына кайттым авылга. Әним әйтә, апаң отпускыга чыккан, чакырт шуны ди. Апамны чакырып кайтардым да, баланы тапшырдым да киттем Уфага экзамен сдавать итәргә. Хәзер икенче көнне экзамен сәхнә теле буенча. Педагог бит инде безнең Корбангалиева Суфия. Килдем янына. Мен Маргарита Сидорова була. Шушы группада мин укыйм. Укый алмадым. Ташкы сессияда да, язгысында да булмадым. Нәрсә эшләргә миңа дидем. Әллә тагын мин сине белмим ди. Теләсә нәрсә эшлә дип әйтмәйм. Мен әйтәм, хәзер мин экзамен сдавать итмәсәм, мин төшеп калам дидем. Әгәр дә инде иртәгә экзаменга кертсәләр сезнең группа, шигырьләр әзер түгелме, ансы синең проблемалар ди. Мин сине допущу ди. Хәзер мин йөгереп кенә бардым бит библиотекага. Яклым шигырьләр, кайттым. Холда эшлибез барыбыз да бергә. Мен әйтәм, егетләр, кызлар, ярдәм итегез инде, мине композициягә кертегез. Анда безнең Фазил Мөхәммәддинов, Светлана Мөхәммәддинова ерле хатыналар, Рәсилә Салимгареева, Атапова Гөлназ керттеләр мине композициягә. Икенче көнне экзаменга килдек. Мин утырам, калтырайм бит инде, нәрсә булып бетәр микән дидем. Экзамен бетте. Китте комиссия обсуждениега. Килеп утырдылар булар. Минем файбели җитте. Халаем әйтәм, булмагандыр инде. Корбангалиева миңа озак кына карап торды. Сидорова, интересный фрукт ди. Халаем әйтәм. Карап торды да, отлично ди. Шак каттым. Бер дәресендә булмаган кеше бит инде мин. Үзем генә әзерләнгән. Шатландым, сөендем. Шуннан соң тагы 4 экзамен бар бит әле. Әйе. Хәзер тагы библиотекага йөрәм. Безнекеләр инде үзләренең конспектларын миңа бирәләр. Ничек тә ярдәм итәргә тырышалар. Шулай итеп мин 5 экзамен 5 көн эчендә биреп кайттым. Аллага шөкер, балам исән сау торган. Кышка таба мин сизә башладым хәл беткәнен. Әйтәм, болай булмай. Миңа ял кирәк. Ильяс Гореевич белән сөйләштек тә, мине декретка чыгардылар. 5 ай калган иде әле. Шул 5 ай ятып ятканнан соң инде ял итеп хәл җыйдым, көч җыйдым, яңадан эшкә чыктым. Сезгә күп режиссерлар белән эшләргә туры килгәндер. Театрга килделәр. Читтән режиссерлар хәтсез генә 96 елны бугай Мустай Каримның Ай тотылган төндә спектакль өстендә эшли башладык. Режиссер итеп Фортуна Касымова килде. Хәзер укыдык бит инде пьесаны, распределение булды. Миңа Зөбәрҗәт ролен бирделәр. Минем нишләптер Шәфәк ролен уйнасы килде. Фортуна Касымова әйтә, Маргарита, син ашыкма әле. Олырак яшьтәге образларны уйнарга җитешерсең. Син яшьрәк образларны уйнарга тырыш ди. Әйе. Ярар, булгач. Зөбәрҗәт инде. Ак егет. Фирзат Габидуллин, ул вакытта актер булып эшли бит инде. Бик матур спектакль килеп чыкты. Безне Казанга фестивальгә чакырдылар шушы спектакль белән. Без аннан 4 номинация алып кайттык. Рәсилә Салимгареева иң яхшы хатын-кыз роле бит инде. Тамашачы призы, Венер Закиров, сценография и режиссура. Димәк, шул вакытта ук Туймазы театрының коллективы көчле булган. Шулайдыр инде. Көчле булгандыр инде. Шуннан соң безгә килде Олег Закирович Ханов, Гамлетны, Шекспирның Гамлетны куярга. Ул вакытта тагы мин бала табып инде шушы декретны, ул вакытта декретка чыктым. Азак айлары тагы мине чакырып китерделәр театрга. Маргарита, сиңа
Гертруда ролен бирәбез ди. Бу спектакль безнең бик уңышлы булды. Безне чакырдылар Пермь өлкәсенә, Лысый шәһәренә фестиваль малых городов. Без инде анда критиклар тарафыннан бик зур бәя алдык һәм дә инде шушы спектакль белән Мәскәү шәһәренә гастрольгә чакыру алдык. Безгә тагын килә торган режиссурны тамамлаган студентлар, алар әкият чыгара торганнар иде инде. Күпләр булдылар инде алар. Казаннан да килделәр. 2008 елны безгә баш режиссер булып Ибрагимов Байрас Надымович килде. Ул килгәч инде театр үсеп китте, репертуарга байыды. Без Мостай Каримның Ташлама Прометей спектаклен чыгардык. Мен анда Гераны уйныйм. Синен Фатир менән Ир Каетбаевның. Шуннан соң Әремисе мен анда Сара Урманнарга кирсәң, мен анда инде Хәмдүнәне уйныйм. Бүләковның Каһәрле мәхәббәттә Роза. Сез анда искиткеч. Ул спектакль белән без тагы да фестивальгә бардык. Анда безнең Айрат Султанов иң яхшы ир-ат образы өчен Номинациясын алды. Кайтты режиссурага бит инде. Минем репертуар байыды инде шушы фәлән ел эшләп, Байрасының киткәннән соң инде безгә килде Мулабаев Илнур Биктимирович баш режиссер булып. Ул берничә ел эчендә күп кенә спектакль чыгарды. Мин инде әйтер идем, барсында да булмаса күбесендә катнаштым. Әйтәсем килә инде игезәкләрдә мин Рәсмәттәй образын башкарам. Аяусыз уеннарда Арбузовның мин Маша. Шуннан соң инде Сөясеме Сөймисеме Бүләковның Күптән түгел генә премьерасы булды. Премьерасы булды яз көне инде. Мин анда карчыкны уйныйм. Минем партнер Фәзил Мухаммеддинов. Фәнзил Клейндо. Мин ди сәхнәдә ди син минем ди 10нчы хатын булдык инде ди. Без аның белән күп спектакльдә шулай партнерлар инде ирле хатын уйныйбыз. Яз көне минем юбилей кичәсен булырга тиеш иде. Дөньяда булган шушы вакыйгалар белән сәбәпле минем юбилеем күчерелде, көзгелеккә калды. Җәй көне Асад Надырович Зиганшин килеп, безгә шушы тау астында тал елый Жеребцовның драмасын куйды. Ул инде шушы Бөек Ватан сугышы 75 еллыгына багышланган спектакль бит инде. Без аны кичә күрсәттек тамашачыга, чөнки безнең театр эшли башлады. Әле инде без тагы бер спектакль өстендә эшлибез. Тушкина, ул әле үлгәнче дип атала. Мин Татьяна образын башкарам. Инде минем юбилей ноябрь аенда булачак. Була берсә тамашачы сорый, көтә, килегез. Мин сезне чакырам, көтеп калам. Менә шулай безнең театр ачылгач та менә көндә спектакльләр куелган. Элеккеләрен дә, яңаларын да күрсәтәбез. Шушы 30 ел эчендә күп кенә кичерелде, күп образлар тудырдым. Мин үз эшем белән канәгатьмен. Коллегаларны яратам мин, хөрмәт итәм. Партнер буларак та, кеше буларак та бергә эшләргә язсын, киләчәктә дә. Безнең коллектив бәләкәй, шуның өчен без бер-беребезнең кадерен белеп кенә торабыз. Халык безне ярата, хөрмәт итә. Бигрәк тә Туймазы шәһәрендәге тамашачы. Килегез, йөрегез, безне яратыгыз. Зур рәхмәт. Маргарита, сезгә бик зур рәхмәт. Иҗат чишмәгез һич кайчан саекмасын. Рәхмәт. Исән булыгыз.